Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Язгы кыр эшләренә бәя бирер вакыт. Арчада чәчүлекләрне карап анализладылар. Зоотехниклар бәйгесе чемпионы үзебезнең егет. Татарстанда Россия күләм бәйге үткәрелде. Авылны саклап, аны яшәтү өчен җан атучы фермер. Кече Шәйморза халкын ниләр борчый бүген? Авылларда кино күрсәтү тарихта калды. Аның тере шаһиты Тәнзилә Закирова хакында безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республикабыз күгеннән яңгыр болытлары тагын бер әйләнеш ясады. Әмма бу юлы да яңгыр эләкмәгән районнар булды әле. Апрель аеннан ук бер тамчы төшмәгән хуҗалыклар бар хәтта. Аларга кыен. Малларны ашатырлык азык әзерлисе бар бит. Бүгенгә Татарстанда 500 мең тоннага якын сенаж салынган. 47 мең гектар мәйданда күпьеллык үләннәрне печән әзерләү өчен чапканнар. Шул ук вакытта яшел көе терлекләргә ташып ашату да алып барыла. Азык әзерләүдән тыш игеннәрне тәрбияләү дә тукталмый. Узган атнада Арча районының хуҗалык җитәкчеләре, агрономнары җыелып, чәчүлекләрне кабул итте. Бу үзенә күрә бер имтихан тотуда, тәҗрибә уртаклашуда булып тора. Арча кырларындагы игеннәрнең торышы белән хәбәрчеләребез дә танышып кайтты. Мансур Әхмәтов районда иң тәҗрибәле җитәкчеләрнең берсе. Үз хуҗалыгында заманча технологияләр дә куллана, яңа төр культуралар да чәчә. Файдасы булса, элеккеге алымнарны да читкә этәрми. Инде күп хуҗалыклар оныткан Виканы да игәләр әле биредә. Артык мәшәкате юк, әмма бәясе чагыштырмача югары. Чәчүлекләрне менә шулай бергәләп кабул итүнең уңай яклары җитәрлек. Һәр хуҗалык кырыннан үзеңә нинди дә булса бер яңалык эләктерәсең. Икенчедән, җитәкче һәм белгечләр коллегалары алдында имтихан да тота кебек. Су яратырган җирләрне көздән салам менә шулай итеп түкле саламнан куеп чыгабыз. Инде бу яз көне теге күч төшә бит әле, шул вакытларда суның неен әкренәйтә һәм җәүләп-җәүләп менә шушы ерганаклар күмелеп бара. Ерганаклар кими. Инде күп басуларда шуның белән коткарып кала алдык хәзер. Татарстанның атказанган агрономы Габдерәис Рамазанов һәрбер басуның кайчан, ничек эшкәртелүен, нәрсә һәм ни өчен чәчелгәнен дәлилләп аңлатып бара. Бу белгеч кулы астында бер гектар җирдә кысыр калмый. Менә монысы люцерна чәчелгән кырлар. Безнең артта тора 112 гектар мәйданда чиста люцерна беренче ел кулланышта булачак инде. Һәм менә монда 38 гектар мәйданда зерносмесь, моның астына чәчеп калдырдык чиста люцерна. Шулай ук менә монда 46 гектар мәйданда тоже көзге арыш культурасы, аның астына да чиста люцерна чәчеп калдырдык. Киләчәктә бу басу тоташы белән 201 гектар мәйданда чиста люцерна басуы булып калачак инде. Ватан хуҗалыгының 4 ел уңыш биргән люцерна кырлары да бар. Аларын быел бозачаклар. Ә районда 5 еллык, ягъни картаеп барган күп еллык үлән кырлары да юк түгел. Югыйсә андый басуларның уңыш бирмәгәнен һәркем белә. Авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре андый хуҗалыкларга күп еллыкларны вакытында алыштыруның мөһимлеген тагын бер кат искәртә. Животноводческий булгач, инде терлекләр күп булгач, безнең иң кыйммәтле азык, хотя менә бу арзан булып саналса да, иң кыйммәтле азык бүгенге көндә шушы люцерна, потому что ашыкны сатып алып кайтып була, комбикормалар, әйберләр ясарга. Но менә моны ташый башласаң, бу бик кыйммәткә төшә. Шуңа күрә безнең бу люцерналар или же күп еллыклар үләннәр елда 25% эшкәртелергә, 25% чәчелергә тиеш инде. Уңышны арттырыйм, туфракны байытыйм дигән агроном һәм җитәкче ничек кенә кыен булмасын чарасын таба. Өстәвенә хәзер арзанлы ысуллар да бар. Мәсәлән, авыруларга, корткычларга каршы күп төрле биопрепаратлар чыгарыла. Ә туфракны аерым үсемлекләр белән савыктырырга, байытырга була. Чәчегез доникны, курыкмагыз, под покров чәчәсез последний выводной культурага, но зато киләсе елга сезнең теге басуыгызга 60, 70, 80 тонна органика тирес керткән кебек сезнең ашарга керә. Чираттагы тукталыш Северный хуҗалыгы. Буларда сөрүлек җирләр ватандагы кебек 6000 гектар гына түгел, 10000гә якын. Шуның 1000 гектарына кукуруз чәчелгән. Кукуруз мәйданнары күп булгач, без әле 28-дә чәчелеп кенә бетте. Соңгы басу, в общем, 1000 гектар кукуруз булды безнең. 28 иң соңгы басу менә бу, әле 28 майда чәчелеп кенә бетте. Шуңа күрә факат тикшереп өлгермәде. Бераз соңга калып чәчүнең нәтиҗәсе озак көттерми. Андый вакытта ялгышларны тиз арада төзәтү турында уйлау зарур. Яровая пшеница менә, коллегалар, 266 икенче репродукция белән бу басу соңарак калды диде безнең, әзрәк тузанга калды, монда яңгырлар явып китеп, корка барлыкка килде. Шуның белән без ссылка белән монда сыра подкормка белән кердек. Менә хәзер рәтләнә башлады. Җитәкчеләре Илнар Мөхлисов әйтүенчә, югалтулар да, чыгымнар да булган быел. Көзге бодай басуларының 35%-ын бозып, рапс чәчәргә туры килгән. Зыян 3 миллион сумга якын дип исәпләнә. Быел Северный хуҗалыгы эремә ясау үзәге төзеп, аны эшләтеп җибәргән. Бәясе 800 мең сумнан артты диләр. Әмма ул чыгымнарны тиз аклар дигән өмет зурдан. Бөртекле культураларын карар өчен без бу ел алдык 2 опрыскиватель, 1 700 000-лек. Шунлык белән без планлаштырабыз менә шушы растворны узелда растворларны әзерләп, менә агроном әйтеп китер, менә шушы растворны узел хисабына дигәндә Минсельхоздан без почти 900 меңлек субсидияне алдык. Хуҗалыкның баш агрономы фикеренчә, шушы эремә ясау үзәге уңышны максималь дәрәҗәдә арттырырга ярдәм итәчәк. Кыйммәтле агу химикатларны да сакчыл кулланырга мөмкинлек тудырачак. Моңа хәтле инде андый яфрактан туклану алай булмады. Бар яның теге, но әзерәк концентрация белән эшләнде инде ул. Анда минераль ашамалар белән эшләп булмады. Теге 10 литрлы канистрлар белән бана батыр препаратлар эшләдек без. Алар да эшли, но аларның концентрация әзерәк. Бер обработка чыгадыр безнең анда 600 сумга. Ә монда хәзер безнең бер обработка чыга где-то 500 сум, 550-гә, но безнең концентрация күбрәк анда. Уже күбрәк без бирәбез азотны су белән. 10 литр канистрга караганда ничә литр, ничә тонналы ашамалар икесе ике төрле инде. Сез хәзер 3 обработка ясыйсыз. Без яровойларда планлаштырабыз 3 обработка. Эремә ясау үзәкләрен төзү аграр министрлыкның тәкъдиме. Шушы үзәк булмаса, алдынгы технологияләр кулланып та югары уңыш үстерә алмыйсың. Игенчелектә бер чылбыр икенчесен тулыландырырга тиеш. Районның башка хуҗалыкларына да бу эшне озакка сузмый башкарып чыгарга дигән бурыч куелды. Киләчәктә субсидия алуга бар шулай аларга кагыла инде. Һәм әлбәттә, кем растворны узелны вакытында эшләми, ул субсидияне кимрәк ала. Һәм шуңа күрә без аларга менә нәкъ эшләгән кешеләргә барып күрсәтеп, бүгенге көндә аларга ничек итеп яхшырак итеп эшләп булган аңлатырга тырышабыз. Кайбер безнең шушындый хуҗалыклар бар, менә мәсәлән, Курсай МТС, Акбарс, Ватан инде безнең монда шушы ук Северный менә без басып торган, башкалар, алар җир белән бик матур итеп эшлиләр. Агротехник менә вакытында агротехнологияне дөрес итеп куллансаң, әлбәттә, дым әз вакытта да яхшы уңыш алып була. Менә шуны күрсәтеп аңлатырга телибез. Бу көнне районның төн ягындагы 10-нан артык хуҗалык кырларын күздән кичерделәр. Әлбәттә, бер басу икенчесен кабатламый. Һәркемнең бу өлкәдә үз алымы, үз карашы дигәндәй. Ә менә бүгенге эшчәнлекнең нәтиҗәсе, әлбәттә, урак чорында билгеле булачак. Бу атнада Арча районы механизаторларны Төрнәле Пшалым агрофирмасына җыеп сукачылар ярышы да үткәрде. Механизатор хезмәтен аңлау ниятеннән аграр министр урынбасары Рафаэль Фаттахов та тракторга утырып җир сөреп карады. Бу хактагы видеоязманы киләсе тапшыруда карарга онытмагыз. Август айында бөтен Россия сукачылар ярышы Кырымда үтәчәк. Димәк, анда бару өчен республиканың иң яхшы механизаторларын барлау кирәк. Ә менә бу атнада Казанга Россиянең иң оста зоотехниклары җыелды. Мондый төр ярыш әле икенче мәртәбә генә үткәрелә икән. Шулай да хөкемдарлар конкурсантларның эшен бәяләү җиңел булмады диләр. 67 төбәктән килгән делегатларга мәркәзебез Казанда каршы алу һәм ярышларны оештыру да бик ошаган. Саха Якутия вәкиле Августина Трифонова хисләрен тыя алмады хәтта. Җиңүчеләрне дә берничә номинациядә билгеләделәр. Шулай да абсолют чемпион исемен үзебезнең егет яулады. Аңа машина бүләк иттеләр. Аның кайсы районнан икәнен киләсе видеоязмада күрерсез. Бәйгенең икенче көнендә Россия төбәкләреннән килгән конкурсантлар Биектауда урнашкан баш нәсел предприятиесенә килде. Бүгенге конкурс алдагысына караганда катлаулырак булырга охшаган. Монда алар белемнәрен теоретик яктан гына сынап калмыйча, сыерларның тышкы кыяфәтенә карап аңа бәя бирергә тиешләр. Беренче кичә булган безнең этапта инде анда безнең ничектер документ белән эшләү, шундый эшләр ие. Бүген инде менә сыерны оценивать итеп, аңа балл куеп, аның буенча бирелгән сорауларга җавап бирәсе була инде. Ләйсән узган ел селекционерлар арасында Татарстан чемпионы булып танылды. Яшь булуына да карамастан, аның хуҗалыкта алып барган эшчәнлегеннән аграр министрлык вәкилләре дә хәбәрдар. Ул үз фермаларында көтү белән идарә итү һәм ашатуны киләүне башлап җибәргән белгеч. Әле бер ел гына вакыт үтсә дә, нәтиҗәләре күренә башлаган инде. Ул ниндидер теге яңалык кына кертәбез дип түгел, аның нәтиҗәсе булмаса, ул яңалыкны кертүдән бернинди дә мәгънә юк. Шуңа күрә менә ул вакыттан алып инде терлекне каплату ягыннан да үсеш бүгенге көндә, сөт алу да артты. Барыбер кормовой центр үз эшен үзе эшли инде. Күрсәтә, нәтиҗәсе бар. Бүген биредә Россиянең төрле төбәкләреннән 87 зоотехник килгән. Алар ике төркемгә бүленеп көч сынаша. Теоретик яктан бирелгән сораулар җиңел түгел күрәсең. Залда чебен очкан тавыш та ишетелми. Саха Якутиядан килгән Августина Трифонова да терлекчелектә мөһим факторларның берсе ашату рационын дөрес итеп киләү ди. Ул эшләгән Крестьях авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативында 1800 баш терлек асрала икән. Там три породы: симментальская, красный. Бездә өч төрле токымдагы сыерлар: симменталь, кызыл дала, красностепная порода һәм калмык токымнары. Шуңа күрә без сөт тә, ит тә җитештерәбез. Өстәвенә әле атлар да үрчетәбез. Без инде күптәннән эшлибез. Совет чорыннан ук калган оешма нигезендә без республикабыздагы иң яхшы хуҗалыкны күтәрдек. Сыерларының сөт бирүе токымына карап аерыла икән. Мәсәлән, симменталлар елына уртача 2800 килограмм сөт бирсә, кызыл дала сыерларының күрсәткече 4200 килограммнан артып китә ди. Тик менә Саха-Якутиядә һава торышының кырыс булуы өстәмә мәшәкатьләр тудыра терлекчеләргә. Кышын 60 градуслы салкыннарга, җәен 40 градуслы челләгә терлекләр ничек түзә микән дип уйлап куясың. Җәй, ягъни терлек азыгы әзерләү чоры нибары 3 ай. Октябрьдән чын кыш башлана ди Августина. За 3 месяца у нас круглые дни, белые ночи. Бездә 3 ай буена ак төннәр дәвам итә. Менә шушы ике төп шарт: тәүлек буена яктылык һәм безнең уңдырышлы җиребез азыкка үсәргә мөмкинлек бирә. Ай ярым вакыт эчендә бөтен үсемлекләр үсә, чәчәк ата һәм без алардан терлек азыгы әзерлибез. Бәйгедә катнашучылар өчен сыерларны хуҗалыклардан махсус китергәннәр. Һәр катнашучы сыер янына килеп, аңа тиешле бәясен бирергә бурычлы. Күз атып кына малга бәя бирү өчен сәләт һәм тоемлау көче дә кирәктер шул. Аның ростын, гәүдә торышын, сөт, молочный продуктивность дип әйтәбез инде без аны. Менә шундый оценкаларын биреп була. Аның аңа беренче карау белән уже гәүдәсенең тигезлеге, аның бернинди бугороклары, ниләре булмаска тиеш, аркалары тип-тигез булырга тиеш, аяк торышы дөрес булырга тиеш. Үзегез дә күрәсез, арткы аяк дөрес түгел. Ул более ничектер крестообразныйрак итеп арттан басып тора, артта карасак инде. Әле без моның җилемен карамаган, аларның нинди торышта икәнен белмибез. Шуннан соң инде сыерның менә үзенә карап сразу бәясен сразу төшереп була, чөнки аяк торышы уже үзгәрә икән, уже кими. Әлбәттә, бәйге булгач, аның җиңүчеләре дә булырга тиештер. 2 көн дәвам иткән ярышларга Коростон сәүдә күңел ачу үзәгендә нәтиҗә ясадылар. Әлбәттә, иң-иңнәрне сайлау хөкемдарларга да җиңел булмаган. В этом конкурсе, который у нас проводится второй раз, Инде икенче тапкыр бөтен Рәсәй күләмендә үткәрелүче әлеге бәйгедә барлык хөкемдарлар да катнашучыларның югары дәрәҗәдә әзерлекле булуларына инанды. Кемнең яхшырак икәнен билгеләү җиңел булмады, чөнки үзләренең регионнарын алар инде җиңүчеләр буларак тәкъдим иттеләр. Бу безнең алмаз бөртекчекләре. Без аларга карата бик җылы мөнәсәбәттә булдык. Һәрберсе белән индивидуаль рәвештә эш итәргә тырыштык. Бәйгенең әһәмияте ярышу гына түгел, конкурсантлар аша хуҗалыкларга яңа эш алымнарын җиткерү. Җиңүчеләрне берничә юнәлештә билгеләгәннәр. Аларның беренче урынны яулаганнарының һәр кайсына 100 мең сум күләмендә премия тапшырылды. Ә инде бу бәйгенең төп чемпионы исемен үзебезнең Кукмара районы Рассвет агрофирмасыннан Владимир Павлов яулады. Владимир көтелмәгән уңыштан каушап та калды күрәсең. Я до сих пор под эмоциями. Мин әле һаман да хисләр тәэсирендә. Үземнең җиңүче булуыма ышанып та җитә алмыйм. Хисләр сүрелгәч, барсын да аңлармын дип уйлыйм. Ләкин хәзер бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Мин шок хәлендә. Бәйге тәмам, ә катнашучыларның күңелендә шушы Татарстанда үткән 3 көннең кичерешләре озак сакланыр мөгаен. Ой, я в Татарстане, в Казани впервые. Мин Татарстанда, Казанда беренче тапкыр. Татар милләте турында миндә бары тик совет чорыннан калган күзаллау гына яшәп килә. Совет чорында без бөтенебез дә ничектер бер төрле идек кебек. Бер төрле укыдык. Ә монда килдем дә шундук бер әйбергә инандым. Татарин сердцем болеет, душой воспринимает, разумом решает. Менә шул совет чорыннан калган әйбер һич тә үзгәрмәгән, мәхәббәт белән бергә сакланып калган. Гомумән, Татарстанның күрсәтерлек, горурланырлык әйберләре күп. Сезнең республика ул чәчәк атучы ил. Есть что показывать, есть чем гордиться, и вообще у вас процветающая страна. Все друг друга с праздником поздравляем, это не праздник. Без бер-беребезне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Чынлыкта исә бу бәйрәм түгел, ә Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан башкарылган олы хезмәт. Бу бик кирәкле, безнең һәрберебезне дә берләштерүче, этәргеч бирүче хезмәт. Бөтен оештырылган чаралар да безнең хезмәттәшләребез белән бергә башкарылган эшнең нәтиҗәсе. Мин боларның барсы да авыр бирелгәнен бик яхшы аңлыйм. Олы түземлек күрсәткәнегез өчен барыгызга да зур рәхмәт. Авылны саклап калып, яшәтеп булмасмы дип төзегән ферма. Чүпрәле районы Кече Шәйморза авылы фермеры Альберт Әхмәдишин әнә шулай дип уфтана. Дөрес, хуҗалыгы зарланырлык түгел. Башкалар кебек ул да 75 баш терлек асрый, җир эшкәртә. Хөкүмәт ярдәмен дә булдыра алганча куллана. Ферманы да 40 ка 60 программасы белән киңәйткәннәр. Техника алуда да булышлык сизелә, ди фермер. Тик менә иң үзәгенә үткәне авылга юл булмау. Хәер, юлсызлык фермер өчен генә түгел, авыл кешесенә дә кыенлыклар тудыра. Нибары 27 кеше яши торган Кече Шәйморзаның киләчәк язмышы ничек хәл ителер? Анысын фаразлап булмый әлегә. Теманың дәвамы киләсе видеоязмада. Без Татарстанның халык җырчысы Габдулла Рәхимкуловның туган ягы Чүпрәле районы Кече Шәйморза авылында. Ни дисәң дә, әлеге авыл талантлы, уңган булган кешеләргә бай. Альберт абый Әхмәдишин да нәкъ шундыйлар рәтеннән. Инде унберенче ел үз авылында терлекчелек белән шөгыльләнә. Ә күптән түгел генә республика күләмендә узган бәйгедә иң яхшы фермер хуҗалыгы башлыгы исеменә лаек булып, грант откан. Килеп, тикшереп йөреп, безнең кебекләрне инде, КФХларны, фирмаларны тикшереп, шул инде мине районда шул беренче дип табып, шул без Кама Тамагында булып, шул Фәрит Мөхәммәтшинның 100 меңенә ни булды, отарга туры килде бу ел. Альберт абыйның хуҗалык алып бару өлкәсендә тәҗрибәсе зур, чөнки 20 ел Шәйморза хуҗалыгында бүлек җитәкчесе булып эшләгән. Заманнар үзгәргәч, тәвәккәлләп, үз эшен башлап җибәрергә булган. Хәзерге көндә Альберт абый хуҗалыгында барлыгы 75 баш терлек исәпләнә. Шуларның 50-се савым сыерлары. Аның сүзләренчә, боларның барысын булдыруда хөкүмәтнең дә өлеше зур. Терлек алдык, ни, нәселле терлек, 25 баш буаз терлек, зур кесле 11-дә, 12-дә 21 тракторын алдык. Молокопровод куйдык инде, сөт суыткычлар куйдык. Шулай әйберләрне шул акчага алдык. Хөкүмәткә инде аның өчен теге зур рәхмәт. Маллар өчен азыкны да Альберт абый үз җирләрендә әзерли. Чәчүлек, көтүлек җирләре булу һәр яклап та уңайлы, ди ул. Сөтне дә отышлы бәядән урнаштыру мөмкинлеген тапканнар. Хәзер 19 сумнан сөтне миннән алалар. Ел дәверендә миннән инде нигә хуҗалыктан 17 сум 50 тиң генә. Шуңа күрә инде күп бер сәбәп йому булганда да мин бит инде суытып та бирәм. Мин ашыгып килми ул. Мин кичен иртәсен бергә кушып суытам да, чистарттырам да. Аннары гына миннән килеп алалар. Ашлай ашыкмыйлар. 700 литр була. Альберт абыйның тормыш иптәше дә төшеп калганнардан түгел. Кулыннан килмәгән эше юк Дамира апаның. Һөнәре буенча мал табибы, хуҗалыкта иренең уң кулы, өстәвенә әле үзе тракторда йөртә. Мин техниканы бик яратам. Ничек үземне беләм, шуннан бирле. Кечкенә чакта машинага утырган идем, әтәй машина алгач. Шуннан башланып китте. Өйдә инде без кечкенә чакта алай тракторда йөрмәдем инде. Но монда килгәч, моны тыгызлап өйрәнергә туры килде. Тракторда менә Яктанышта барган идек әле. 19 елдамы яшьләр хезмәт нәмәстәләре шунда катнаштык, шунда ярыштык, тырыштык. Үзем генә ниткәндә беренчелек алдым, әнидән команда белән инде өченчегә чыктык. Ләкин ничек кенә тырышсаң да, тормыш авырлыкларсыз гына булмый шул. Хәзерге көндә ферма хуҗалыгында да, авыл халкының да иң зур проблемасы юл булмау. Үз хуҗалыгымны булдырсам, бәлки юл салмаслармы дигән өметтә эшен башлап җибәргән Альберт абыйга яз-көз бигрәк тә авырга туры килә. Нибары 22 кеше яшәгән авылны бетеп баручы авыллар исемлегенә кертеп, ярдәм кулы сузырга ашыкмыйлар. Әмма шушы Кече Шәйморзада төпләнеп калган халыкка нишләргә? Неперспективный авыл дип тамга салалар да, аннан соң эшне башкарырга бик авыр. Су кертә башласалар да, неперспективный авыл, юл куя башласа, юл салырга булса да проблема китереп чыга инде ул неперспективный авыл дип. Әмма ләкин менә шундый Альберт абый кебек эшмәкәрләр булса, крестьян фермер хуҗалыклары кебек хуҗалыклар булса, күтәрелер иде. Аны ул инде эш урыннары да тәэмин итә, аның хәзер үзендә 3-4 кеше, үзе белән 5 кеше, наверное, 5 кеше эшләп килә фермер хуҗалыгында. Юл мәсьәләсе тиз арада хәл ителсә, авыл өчен генә түгел, районның киләчәк үсешенә дә этәргеч булыр иде. Югыйсә Чүпрәле шәхси хуҗалыклар эшчәнлегенә караганда республикада шактый алдынгы санала. 68 крестьян фермер хуҗалыгы эшли. 68 крестьян фермер хуҗалыгының 18-е менә сөтчелек белән, терлекчелек белән шөгыльләнә. Менә аларның бүгенгесе көндә аларда 471 бар, аларда сыр, алар бүгенгесе көндә 8 тонна сөт җитештерәләр. Инде менә ЛПХлар безнең районда 78 ЛПХ. Менә без әле үткән елда гына 10 ЛПХ министрлык тарафыннан грант алынды. Ә менә быел уже без менә 4 ЛПХга заявляться ителдек инде. И 10 кеше безнең менә мини фирмалар төзеделәр тагын. Ә Чүпрәле районының уңган, тырыш гаиләләре белән сезне таныштыруны киләсе тапшыруларда дәвам итәрбез. Арча районы халкы киномеханик Тәнзилә апа дип белә һәм шулай дип эндәшә дә аңа. Тәнзилә апа Закирова яшь чагыннан укып кино куярга өйрәнеп, авыл халкына кино күрсәтә башлый. Ул вакытларда халыкның кино карарга зал тутырып йөргәнен күпләр хәтерли булыр. Тәнзилә апа иренми, электричкага утырып, Казаннан яңа чыккан фильмнарны ташып кына тора. Андый зур тәлинкәләрне яшь җилкәсе ничек күтәргәндер. Ул вакытларда киномеханиклар хезмәте сатылган билет һәм күрсәтелгән фильм саныннан чыгып бәяләнгәндер инде. Тәнзилә апага районда тиңнәр булмый. Хезмәтен күрәләр, бәялиләр. Татарстанның атказанган киномеханик ул. Тәнзилә апа 14 яшемнән кинога билет сата башладым дип искә ала яшьлеген. 16 яшендә инде укып кайтып үзе кино күрсәтергә тотына. Ә бит бала чагы җиңел булмаган аның. Әби белән генә үссә дә мәктәптә бик яхшы укыган. Бүген аны Урта Бирәзә клубына чакырып, әнә шул хатирәләрне тагын бер кат яңарттылар. Ярты гасыр кино куйган елларын әле дә сагына Тәнзилә апа. Бик сагындыра. Ул киноларның бөтенесенә җаваплы карадым мин. Менә теге Сәйд Галиевларга бөтенесе. Аннан соң Дворцкота, Ленинга, Статкотларга барып җиттем инде мин. Аннан Родина идарәсен беләсең, Татарстаннан да җитем кино алып куеп. Дөрес, монда да эшләдем, анда кино куеп җитем әле мин. Тәнзилә апа бик тырыш һәм таләпчән кеше. Шулай булмаса, Россиянең почет грамотасына лаек булмас иде. Хәер, эшләгән елларында хезмәтен күрә белгәннәр аның. Андый мактау грамоталары 40-тан артып китә. Арча Казан поездына утырып кино ташуларының нәтиҗәседер инде ул. Платформа төшеп кала. Шуннан без алып китәбез теге егетләр белән. Мин улакта 8 класста, 9 класста. Шуннан күтәреп булышайык. Шуннан безгә әзрәк кинога буша кертә иде ул теге булышкансыз дип. Ну, хезмәтне бәяли иде. Шуннан ул якларын минем исемдә калды әле дә бүгенге көндә. Тәнзилә апа кино куйганда зал шыгрым тула торган була. Чебен очкан тавыш та ишетелми иде дип искә алалар. Аның үзенең аерым кино куя торган бүлмәсе бар иде. Анда аның һәрвакыт тәртип, һәрбер әйберсе, бер нәрсәсендә аның уңнан сулга күчерергә ярамый иде инде. Ул анда булышырга керәләр. Ә киноны инде бик кызык итеп алып кайтадыр. Халыкны җәлеп итү өчен шушы киноның эчтәлеген ул каян белеп бетергәндер. Һәрберсенең исемен яттан белә, эчтәлегенең нәрсә турында барганын белә һәм киноның иң яхшысын, кызыксына торганын алып кайтадыр. Менә шуны алып кайткан вакытта инде ул электричкада поезд белән кайта. Казаннан алып килә. Аннары соң инде аны чиратлап шоферлар көтеп торалар иде авылга алып төшәргә. Халыкны кинога тартуның үз серләре бардыр. Аның эчтәлеген афишага язудан тыш, гел яңа чыкканнарын алып кайтуда зур роль уйнагандыр. Сәбәбе инде аның халыкны аңларга кирәк име? Гел бер начар кино куйсам булмый. Ә мин инде гел өйрәтеп, адым саен афишалар элеп, урам саен 20 эләдерим мин, сәгать 2-дән эләдерим идем. Шуннан соң китәдерим поездга. Һәр адымны тикшереп, гел яхшыларны гына кайттым. Менә пример танцы диско иң беренче куйдым мин аны. Тәнзилә апа бүген дә хәрәкәттә, районның мәдәни тормышыннан хәбәрдар булып яши. Элеккеге хезмәттәшләренә бүген дә якын үз кеше ул. Тәнзилә апай белән шаярып булмый. Тәнзилә апай үзенә күрә бер кеше, аның үзенең холкы бар, үзенең фикере бар, үзенең нәрсәсе бар дип әйтәсем килә. Ул кино күрсәтте вакытта 15 яшь иде миңа. Ул кино башланып китә. Бер кеше кинога буша керә икән, киноны сүндерә. Шуннан тек кешене алып чыгып кит, чыгара кинодан. Шуннан кино тагын башлап җибәрә. Шуннан теге чыккан кешеләр теге син, синең аркада кино сүнгән бит инде. Алар алып чыгып сине кыйнарга башлар. Менә шундый чорлар бар иде. Шундый ул вакытта бер артына куялар киноларны теге. Менә минем бик таләпчән кеше иде инде. Дөрестән шуңа күрә мин аның теге хезмәтен бик зур бәялим теге үземнең күземнән караганда, үзем караштан караганда. Бу ялларда халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлары гөрләячәк. Барыгызны да бәйрәм белән, хөрмәтле милләттәшләр. Безне милләт буларак саклаучы да, башкаларга танытучы да булган Сабан туйлары мөбарәк булсын. Гел шулай гореф-гадәтләребезне онытмыйча, горур халык булып яшәргә язсын. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәенова алып барачак. Ә без 25 июнь кичендә очрашырбыз. Исәнлектә күрешергә язсын.